Туры эфирда яңалыклар чыгарылышы исәнмесез, студияда сезне мин Фәрида Собирҗанова сәламлим. 13 сентябрь Россия тарихында бердәм сайлау көне булып кирип калачак. Тавыш бирүләр бүген Россия Федерациясының 83 субъектында үтә. Күпләр инде бу сәгатькә үз тавышларын биреп өлгерде. Сайлаулар төгәлләнүгә бер сәгатьтән ким вакыт калып бара. Шаулар бүген Татарстан президентын һәм 3нче чакырлы шәһәр советы депутатларын сайлый. Шәһәрдә 400 меңнән артык сайлаучы исәпләнә, комиссияләр иртәнге 7дән эшли башлады. Бу сәгатькә Шаулы халкының 70%-тан артыгы тавыш бирде. Сайлауларга шәһәрдәшләр килүе буенча Комсомол районы 1нче урында, 2нче урында Автозавод, 3нче урында Үзәк районы. Татарстан президенты вазифасына 4 кандидат та төшкә кадәр үк үз тавышларын бирде. Алар Бердәм Россия партиясеннән Татарстан президенты вазифаларын башкаручы Рөстәм Миннеханов, КПРФның Татарстан төбәк бүлегеннән тәкъдим ителгән Хафиз Миргалимов, Гадел Россия партиясының Татарстандагы төбәк бүлегеннән Рушания Белгилдиева һәм ЛДПР Татарстан төбәк бүлегеннән Руслан Юсупов. Шунысын искәртергә кирәк, Хафиз Миргалимов Чаллыда тавыш бирде. Сайлауга иртәдән үк 23нче мәктәптә урнашкан сайлау участогына халык иртәнге сәгатьләрдән үк актив килде. Парлап килүчеләр дә, балалары белән тавыш бирергә ашыгучылар да күп иде. Урыннан хәбәрчебез Ләйсән Ханова репортажы. Көн кояшлы һәм җылы, ерактан ук күңелле музыка яңгырый. 23нче мәктәптә урнашкан сайлау участогында һәркемне менә шундый күренеш каршылады. Сайлауга күпләр гаиләләре белән килде. Быел һәр сайлау участогында балалар өчен спорт мәйданчыклары эшләде, уеннар оештырылды. У нас сегодня с самого раннего утра. Бүген бездә иртәдән үк спорт һәм ял мәйданчыклары эшли. Көн дәвамында 1нче сыйныфтан алып 10нчы сыйныфка кадәр һәркем күңеленә хуш килерлек чаралар үткәрелә. Футболда уйныйбыз, башка уеннарда. Минем хыял дип аталган конкурс үтә. Балалар асфальтка акбур белән рәсемнәр ясауда ярыша. Шушы ук участокка сайлауга килгән Наил Мәхдиев та иң элек балалар белән аралашты. Алар белән истәлеккә фото, кул бирешеп күрешү һәм иң мөһим чара Татарстан президенты һәм шәһәр советы депутатлары өчен тавыш бирү. Наил Мәхдиев әйтүенчә, аның бер кайчан да сайлауны калдырганы юк. Я как гражданин Российской Федерации. Мин Россия гражданины Чаллыда яшәүче кеше буларак сайлауга килдем. Яхшы кәеф белән тавыш бирдем. Һава торышы да бик шәп, кешеләрнең дә йөзләрендә елмаю. Барысы да сайлау участогына килеп, үзеңнең гражданлык һәм патриотик бурычыңны үтәү өчен уңай килеп тора. Татарстан президенты һәм шәһәр советы депутатлары өчен тавыш биреп, кешеләр үзләре сайлаган кандидатларга ышанычларын күрсәтә. Бүген яхшы кәеф белән килдек. Погода бик әйбәт. Сайлаулар сайлап чыктык инде. Бик әйбәт. Выбылалга. Әниең белән килдеңме? Әниең белән. Язилә белән. Сайладык, кәефләр күтәренке. Менә 1нче мәртәбә оныгым белән килдем. Яхшы тормышка өметләнәбез инде, яхшырак яшәрбез дип. Эштә дә әйбәтрәк булыр дип, күбрәк акчалар түләрләр дип. Әлеге сайлау участогына 2000-нән артык кеше теркәлгән. Сайлау комиссиясе рәисе сүзләренә караганда, халык инде иртәдән үк килә. Һәм тавыш биреп чыкканнан соң кешеләр менә бу тәм өстәле янына тукталмыйча үтми. Сату өстәле янында һәр вакыт кеше күп була. Бүген дә шулай ук. Күпләр өчен сайлаудан күчтәнәч алып кайту балачак хатирәсен яңартуда ул. У нас продукция со школьного питания, вот этот ассортимент. Без мәктәп туклануы предприятиесендә әзерләнгән ризыклар сатабыз. Кешеләр бик рәхәтләнеп яратып алалар. Бүгенге көн сайланышак кандидатлар өчен җитди сынау, әмма иң мөһиме, алар алдында 5 ел дәвамында халык ышанычын аклау бурычы тора. Ләйсән Ханова, Дмитрий Рачев, яңалыклар. Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагугина һәм КамАЗ акционерлык җәмгыяте генераль директоры Сергей Анатольевич 46нчы мәктәптә урнашкан сайлау участогында тавыш бирде. Алар Татарстан президентын 3нче чакырлы шәһәр советы депутатларын сайлады. Шәһәрдәшләребез өчен республиканың тотрыклы үсеше, социаль программаларны алга таба дәвам итүе мөһим. Голосовали за тот курс, который мы имеем. Без бүгенге курсның дәвам итүе өчен тавыш бирдек. Социаль программалар үтәлеше, үсеш программасының тукталмавы, инвестициялар җәлеп ителү, икътисад үсеше мөһим. Көчле Татарстан өчен тавыш бирдек. Настроение, конечно, хорошее. Кешеләр сәяси активлык күрсәтә. Минемчә, бары тик шундый позиция генә шәһәрдәге вазгыятны үзгәртә ала. Икътисади проблемалар турында сүз генә алып бару мәгънәсезлек. Безнең шәһәрдә ресурслар күп. Безгә нәкъ әнә шул юл белән алга таба атларга кирәк.
Бүгін мәктәп оқушылары да тауыш берді. Шәһәрнең барлық білім беру учреждениеләрендә оқушылар советына спикерлар сайладылар. Тауыш беруде 45 меңгә якын оқушы катнашты. Икенче гимназиядагы сайлау барышы белән хәбәрчебез танышты. Икенче гимназияда быел беренче тапкыр сайлау участогы оештырылган, биредә сайлау яшендәге 700-дән артык кеше теркәлгән. Гимназия бинасында яңа 33-нче микрорайон һәм Крылатый торак комплексы яшәүчеләре тавыш бирә. Участокта беренче сайлаучыларга махсус бүләкләр дә әзерләгәннәр. Зәңгәр һава, кояш ялтырай. Кеше дә күзләре ялтырап тора. Иртән үк сиенә күп кеше килде монда. Мин телим, улим бүген сайлаулары матур гына үтер. Күп кеше килер, тавышын бирер. Спорт залында нәк шундый ук тартмалар сайлаучылар беренче сыйныфтан алып 11-нче сыйныфка кадәрге укучылар. Алар шәһәрнең укучылар советына спикер сайлый, 7-нче, 10-нчы сыйныфлардан 12 укучы үз кандидатурасын тәкъдим иткән. Минемчә, спикер ул актив булырга тиеш, шул вакытта акыллы булырга тиеш һәм үз максатына ирешә торган. Ул безнең гимназияны алга тарту өчен барлык көчен дә куярга тиеш һәм үз максатларына ирешеп, безнең мәктәпне шәһәр күләмендә данлыклы итәргә. Һәрбер сайлаган класс тавыш биргәннән соң урамга физкультура дәресенә, спорт чараларына чыга, аларда белән төрле кызыклы уеннар оештырыла. Килгән сайлаучыларга тәмле ризыклар, әйберләр сатабыз. Шуңа күрә бүген гомумән гимназия бәйрәм рухы белән яши. Шәһәр укучылары советына спикерларга тавыш бирү көндезге 12-дә төгәлләнде. Шәһәр күләмендә иң актив мәктәп һәм классны ачыклаячаклар, җиңүчеләрне бүләкләр көтә. Гүзәл Шихапова, Андрей Рачеев, яңалыклар. Авыру булу сәбәпле сайлау участокларына килә алмаганнар өчен күчмә комиссия эшләде. Күчмә тартмаларга беренче булып ашыгыч ярдәм күрсәтү хастаханәсе авырулары бюллетеннәр салды. Сайлау комиссиясе вәкилләре үз эшен травматология бүлегеннән башлады, 8 авыру тавыш бирергә теләк белдерде. Соңгы 2 елда республикабызда бик күп әйберләр төзелде, ясалды. Менә шу больницаларда ятабыз, миңа бөтен yerдә бик күшей, шуңа күрә мин шу движениегә дим инде риза һәм шундый ук әйберләр алга таба барсын өчен тавыш бирдем. Әйе, катнашабыз. Бик бара торган юк, әйбәт итеп киенеп, үзебезнең бинага хәтер бара торган юк. Бик җөрергә, бик күрергә яратам мин, кешеләрне күрергә, кешеләр белән сөйләшергә яратам. Авырулар гына түгел, медицина хезмәткәрләре дә эштә килеш тавыш бирә ала, бары тик үзең белән паспорт булу гына кирәк. Это очень важно, поэтому считаю. Бу бик мөһим, һәркем дә сайларга тиеш дип саныйм мин. Һәр тавышка да безнең киләчәгебез бәйле. Без барыбыз да бер илдә яшибез, шуңа күрә актив катнашырга кирәк. Күчмә комиссия барлыгы 277 бюллетен әзерләгән, нәк шул кадәр авыру тавыш бирергә гариза язган. Безнең сайлау участогы 6-нчы. Һәрбер кешегә без 2 бюллетен бирәбез. Ул Татарстан Республикасы президенты сайлау һәм партиялар буенча. Әгәр дә кеше безнең Крылатый участогына туры килә икән, аңа тагын бер бюллетен бирәбез. Ул бер мандатлы депутат өчен сайлый ала. Күчмә сайлау комиссиясе вәкилләре өлкән яшьтәгеләрнең өйләренә килде. Сугыш ветераны Риф Әхтәмов мәктәптә эшләгәндә үздә сайлау комиссиясында булган. Олыгайгач участокка йөри алмыйм ди, тавыш бирүдә катнашуны үзенең бурычы итеп саный. Бар я ул заманнарда эшләнәсә куштылар. Шуны гына эшләп, бүтән эшләп бер нәрсә дә юк. Ә хәзер менә свободно, пожалуйста, кем ничек, кемгә сайлый ителә, выдвигать итә и үзе тавыш бирә. Күчмә сайлау комиссиясе үзенең эшен кичке 8-дә төгәлли. Гүзәл Шихапова, Гүзәл Хәбибуллина, яңалыклар. Сайлауларда хәбәрчеләребез шәһәребезнең күренекле кешеләрен дә очратты. Владимир Чагин 54-нче гимназияда урнашкан сайлау участогында тавыш бирде. Танылган узырчы КамАЗ-мастер командасы җитәкчесе Пермь өлкәсендә туа, аңа 1 яшь булганда әти-әниләре КамАЗ төзелешенә биргә күченеп килә. Владимир Чагин чаллыга күченгән өчен әти-әниемә рәхмәтле ди. Шәһәр һәм республика киләчәктә үсештә булсын өчен үз тавышымны бирергә килдем ди Татарстанның атказанган спорт мастеры. Если бы передо мной встал выбор. Әгәр гомеремне кая үткәрергә дигән сорау туса, мин шикләнмичә Татарстанны сайлар идем. Бездә көчле икътисад, республикабызда күп милләтләр дус яши, спортка Татарстан җитәкчелеге тарафыннан зур игътибар бирелә. Без алыштыргысыз лидер булып торабыз.
Койбір жүршілер бүгінгі концерт чығышын қоймаған эстрада жүршісі Эльфина Азғамова шуларының бірсі. Мен түгілік ератам, әр ішкі жауаплы қорым, шуңа күрі елебіз үшін мүхім болған сойлаулардан шетте қола олмем дейул. Ауыл халқы матыр киімлерін киіп, тізілішіп, парлашып, міне сойлауға әлі жүргенлерін хатырлайым. Қазір енді міне өзіміз сойлауларға еребіз, балалар исен сау болсын, анықлар көбірек тусын. Әмін өзім шақсан бүгін өзіміздің күшлі Татарстан, оның өсеші үшін тауыш беруге келдім. Шәһәрдә 80 түрлі милләт вәкиле яши. Олар шәһәрнең төрле чараларында актив катнаша. Кавказ шаллы халык бию ансамбль җитәкчесе Дэния Абрамашвилиның бүгенге иртәсе аеруча бәйрәм төсе алды. Дэния Абрамашвили халыклар дуслыгы йортында Кавказ шаллы халык ансамбле җитәкчесе булып 20 елга якын эшли. Бию ансамблендә үзбәкләр, руслар, татарлар бергә чыгыш ясый. Бүгенге сойлаулар аның өчен бәйрәм кебек. Ул кичтән үк әзерләп куйган милли киемнәрен киде, үз тавышын бирергә әзер. Сайлау участогы физкультура институтында урнашкан. Дэния Абрамашвилины биредә яхшы беләләр. Грузияның Хашури шәһәрендә туып үскән шәһәрдәшебез Чаллыда 37 ел яши. Наш город многонациональный, это все об этом знают. Безнең шәһәр күп милләтле, моны барысы да белә. Шушы шәһәрне төзергә кайчандыр төрле җирләрдән килгән идек. Дэния Абрамашвили республиканың киләчәге өчен борчылып яши. Татарстанда төрле милләт халыкларның дустату яшәвенә сокланам һәм алга таба да шулай дәвам итүен телим ди ул. Илсия Валиуллина, Алексей Иванов, яңалыклар. Көн дәвамында бүгін шәһәрнең төрле пишмакларында мәдәни чаралар, балалар өчен уеннар, бәйгеләр оештырылды. Иртәнге сәгать 10-нан энергетик мәдәният сарае яны гөрләп торды. Сойлардан соң ГЭС бистәсе халкы бирегә агылды. Тамашачылар алдында Айгөл Нәбиуллина, Илсөр Зарипов, Ринат Гыйбадуллин һәм башкалар чыгыш ясады. Теге яктан үтен җирдә сайлаучыларда уянып 8-нче комплекслар безнең сәнгать күллиятенә бара. Бу якта яшәүчеләр киләләр безнең энергетик мәдәният сарае. Карагыз әле, инде матур итеп гаиләләре белән бергә бәйрәм итеп җитәкләшеп киләләр. Сайлау көнен бәйрәм итәргә тырышабыз һәм инде үзебезнең җырларыбызны башкартып яратып, бик матур итеп карап утыралар. Көннәре дә бик ямьле булды. Үзебез дә иртүк торып сайлауга бардык, тавыш бирдек әлбәттә. Сәгать 9-да кайттык табакчадан. Бабай белән баштан сайлап чыгып килбез әтәбез. Ана сайладык. Киләчәк сайлаган кешеләребез яхшылык булсын, яхшы кешеләр булсын. Только безгә яхшылыклар гына китерә торган кешеләр булсын инде. Энтузиастлар бульварында без бергә бәхетле дип аталган конкурс үтте. Ул инде 5-нче ел рәттән оештырыла. Гаиләләр бергәләп асфальтка рәсемнәр ясады. Инде 13-нче мәктәпкә каршы мәйданда Instagram квест акциясе оештырылды. Онда махсус баннер куелды һәм теләге булган һәркем бирдә селфи ясады, фотосурәтен социаль шелтерләргә урнаштырды. Бу минутларда мәйданда зур тамаша бара. Шәһәрдәшләр һәм чаллы кунаклары өчен Татарстанның популяр эстрада артисты Фирдус Тәмаев һәм Россиянең халык артисты Олег Газманов чыгыш ясый. Концертка керү бушлай, тамашадан соң халыкны өйләренә кайтару өчен дә шартлар тудырылган. Күп кеше сыйдырышлы зур автобуслар төп проспектлар буенча йөриячәк. Сайлау барышы нәтиҗәләре хакында без сөйләүбезне иртәгә дә дәвам итәрбез. Инде бүгенгә мин сезнең белән саубулашам, исән-имин булыгыз.